Кунактарда авыл клубының үдешмәкәр артистлары күл буена килһәңине йырын йырлап, бауырһак кымыз менән дәртле каршы алды. Матур байрам сараһы һәр елдагыса халыкты күпләп йыйды. Райондың авыл советы биләмәләре буенча Сәлимә Алтынтимер кызы етәкләгән авылдар иң әүдемнәренең береһе. Милли йолаларда тергедүгә көс салуда халыктың да роле зур. Минең авылдашларым бик тырышлар, бик дуслар, бөтә эште бергәләп эшләйләр, күп эшләр башкарылды. Менә былтыр бит инде Айык авыл дигән конкурста катнашып бит инде Уфа республиканскийда катнаштык бит инде. Районный конкурста үтеп гран-при алганык. Ул 100 мең булды. 100 меңгә менә бүген как раз не китерделәр. Ошо клубның кыегына профнастил китерделәр. Авылдың бүгенге күренеше, уның тырыш, егәрле, уңган кешеләренең сагылышы ул. Авыл хатын-кызлары сәскә үстереп, уны хатып, йыелган аксага авылды ямьләп торган күл янына стелла куярга уйлайдар. Безнең авыл, дөресен генә әйткән вакытта, бик уңган кешеләргә тырыш, эшчәр, тел һөяр, үзенең халкына булган мөхәббәтен бына ошондай эшләре менән, күркәм эшләре менән күрһәтәләр. Ниндәй байрам кунакыз булһын. Күрше Тирмән Елга авылының Умырзая фольклор ансамбленә йөрүче үдешмәкәр артистлар да килгәйне. Кәйфтәр әйбәт, сакырын ергә матурлап киләбез, күңелдәр көр. Менә Алакайга килдек, монда уже 3нче мәртәбә килдек инде. Үтен авылларга ла йөрибез, Левый берег бар, Ишембайга ла йөрибез, Салават калаһына ла йөрибез. Безне кайда сакыралар, күмәкләр үзенең ансамбль белән матурлап, кәйфтәр көр инде. Без монда концертка килеп ишу, һәрберенең оста кулдарын, бешеренгәннәрен күреп кайтабыз. Үзебезгә дәрт алып, дарман алып, без дә кайтып шулай дип әзерләнәбез, матур дип өстәлләр корабыз, кунакка сакырабыз күрше авылдарыбызны. Зур рәхмәт. Авылда төрле байрамдар, мәдәни саралар үтеп тора. Авылым дип яшәгән кешеләр бер вакытта ла онытылмай. Сара ситләрендә тап шундайдар тәбрикләнде. Бунан тыш матур, яшь, өлгеле гаиләләр, юбилярдар һәм авыл тормышы менән кайнап, уның уртаһында яшәгән кешеләр бүләкләнде. Шулай ук ашу әзерләү конкурсы иңүчләре лә игътибардан ситтә калманы. Оештыручылар билдәләвенчә, был сара тугандарды, дусларды, авылдаштарды берләштерүче зур байрам ул. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрдәре.